Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Танылган табиб, күренекле шагыйрь белән хушлашу, Түбән Камалар Марс Хафизовны соңгы юлга озаттылар. Ике чит ил машинасы бәрелешкән, юл транспорт һәлакәте нечкәлекләре. Кулай бияләр, пенсионерлар өчен ташламалар, иртәгә Түбән Камаларны ярминкәгә чакыралар. Буыннар очрашуы Россия Кораллы көчләре ветераны Казбек Резванов яшьләр белән аралашты. Кадер кичәсе Рамазан мизгелләре тапшыруының яңа чыгарылышын карага тәкъдим итәбез. Зур югалту. Бүген Татарстанның атказанган табибы, республиканың язучылар берлеге әгъзасы Марс Хафизовны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсиме Үзәк мәчет янында узды. Халык күп җыелды. Гаҗәп тә түгел. Мөхтәрәм шәһәрдәшне меңләгән кеше гомерен коткарган табиб итеп кенә түгел, татар эстрадасы йолдызлары башкарган җырчы буларак та яхшы беләләр. Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә. 93 елда яраларны яу мәхәббәт дигән Беренче китабым чыкты. Аны иң беренче Фәнзан Баттала күрсәттем. Ул бик зур көчле сатирик та бит инде. Марс Хафизов Татарстанның язучылар берлеге әгъзасы. Ул 14 китап авторы. Төп темасы мәхәббәт. Аның сүзләренә язылган җырларны Салават Фатхетдинов, Гүзәл Уразова, Ойдар Галимов, Илһам Хисматуллин кебек популяр артистлар яратып башкара. Табиблар җыры республика медицина хезмәткәрләренең гимнына әверелә. Яратам мин хастаханәләрдә барлык булган дару исләрен. Уяталар алар кешеләрдә тормыш дәвам итү хисләрен. Озын гомер сезгә, табиб дуслар, сәламәтлек, шәфкать туташлар. Рәхмәтләрем сезгә иксез, чиксез, җылы булсын сезнең карашлар. Марс Хафизов күңел кушу буенча язучы булса, һөнәре буенча табиб, гомерен медицина өлкәсенә багышлый. Башта акушер-гинеколог булып эшли, аннары 15 ел икенче номерлы хастаханәне җитәкли. Аның тәкъдиме белән офтальмология һәм травматология бүлекләрендә операция бүлмәләре ачыла, компьютер томограф урнаштырыла, көндезге стационар булдырыла. Ул шулай күп еллар Түбән Кама наркология диспансерында хезмәт куя. Хезмәттәшләре аны таләпчән һәм игътибарлы җитәкче итеп искә ала. Ул бер вакытта да үзенең шул Гиппократ антына хыянәт итмәде. Һәр вакытта кешеләргә ярдәм итәргә тырышты. Язу инде аның мәсьәләсендә шулай ук үзенчәлекле иде. Ул инде шушы халык традицияләренә таянып иҗат итте. Менә шунысы белән аның иҗаты отышлы булды. Шуңа күрә композиторлар да аның сүзләренә көйләр яздылар. Аның сүзләренә язылган көйләр популярлашып киттеләр. Менә шуңа күрә ул үз эшенең остасы булды. Табиблык өлкәсендә дә, шигърияттә дә. Легендар шәхес белән хушлашу мәрәсиме Үзәк мәчете янында узды. Халык күп җыелды. Гаҗәп тә түгел, мөхтәрәм шәһәрдәшне Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә яхшы беләләр. Марс Хафизов Татарстан Югары Советы депутаты да булган, республика суверенитеты буенча закон проектларын эшләүдә катнашкан. Марс Юнусович безнең гаилә дустыбыз иде. Бик күркәм кеше, бик җылы кеше. Соңгы елларда гына без алар белән дуслаштык, но безнең дуслык шундый якты иде. Марс Хафизов гомеренең ахыргы көннәренә кадәр иҗат итүдән туктамады. Аның соңгы җыентыгы 40 ел бергә гомер иткән тормыш иптәше Мәдинә ханымга багышланган. Исеме «Синең өчен». Нишләр идем әгәр сине булмасаң, таңнарымда назлап уятмасаң, кайгы шатлыкларга карамыйча, бердән-берем диеп яратмасаң. Марс Хафизовның йөрәге 76 яшендә түбәдән туктый. Дөньядан бар тик матурлык эзләгән һәм үзе дә матурлык бүләк итеп калдырган мөхтәрәм шәһәрдәш Красный Ключ бистәсендәге зиратта җирләнде. Альбин Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңгылары.
Түбән Камада 2 шетел машинасы бәрелешкән. Юл транспорт хәләкәте Шынчылар проспекты белән Менделеев урамы киселешендә теркәлгән. Беренчел мәгълүматлар буенча Toyota автомобилен йөртүче сулга борылу маневрын башкарганда башка автомобильгә хәрәкәттә өстенлек бирмәгән. Бәрелеш нәтиҗәсендә 2 шетел машинасының да 3 пассажиры зыян күргән. Берсенә баш мие селкенү диагнозы куелган, икенчесенең умыртка сөяге сынган. Өченче зыян күрүче Camry автомобиленең пассажир кызы җиңелчә имгәнүләр алган. Барлык зыян күрүчеләрне медицина учреждениесенә китергәннәр. Юл транспорт хәләкәте нечкәлекләре ачыклана. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Иртәгә Түбән Камаларны ярминкәгә чакыралар. Җирле җитештерүчеләр һәм Татарстанның төрле районнарыннан килгән фермерлар үз товарлары белән сөендерәчәк. Продукцияның ассортименты бай. Ит, балык, сөт, йомырка, баллы ризыклар. Кунакларны Южный урамындагы Магнит гипермаркеты янындагы мәйданчыкта көтеп калалар. Пенсионерлар өчен махсус ташламалар каралган. Программада җырлы биюле чыгышлар, балалар өчен уеннар, чәй эчү урыны әзерләнгән. Сәүдә мәйданчыгы һәр шимбә иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр эшләячәк. Россия Федерациясы Кораллы көчләре ветераны Казбек Резванов Түбән Кама яшьләре белән очрашты. Бу безнең шәһәр проекты кысаларында 6-нчы урта мәктәп укучылары дәрәҗәле кунак Россия Федерациясы Кораллы көчләре ветераны отставкадагы майор Казбек Карамович Резванов белән очраштылар. Бу чара буыннар диалогы өчен мәйданчык булды. Анда Казбек Карамович үзенең бай тормыш юлы, хәрби хезмәткә багышланган еллары һәм туган шәһәрнең үсеше турында сөйләде. Чыгышында ватанга мәхәббәт, гаделлек һәм намус кебек төшенчәләр чагылды. Яшь буынга мөрәҗәгать итеп, Казбек Карамович аларның үз ватаннарын кадерләргә, белемгә омтылырга һәм туган якларына хөрмәт белән карарга өндәде. Илебезнең көче бит финанстан гына түгел, армия көченнән генә түгел. Ул аның бит көче иңелек безнең гражданнарыбыз, безнең халкыбыз. Білімлі, эшләрен җиренә җиткереп эшли белә торган кешеләр булырга тиеш. Аннары кирәк булса, илебезнең мәнфәгатьләрен һәркем үз урынында якларга тиеш, алга үткәрергә тиеш. Кирәк булса, кулына корал алып та, бүгенге безнең сугышчыларыбыз һич шиксез бер дә авырыксынмыйча шушы сугышка катнашалар үз теләкләре белән. Бу бик күркәм. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Рамазан айында яңа мәчет төзелешендә катнашырга чакырды. 35-нче микрорайонда торгызыла торган Аккаен мәчетендә тышкы төзелеш эшләре тулысынча тәмамланган. Планда ишекләр кую, барлыгы 19 ишек, бәяләре 50 мең сумнан 250 мең сумга кадәр. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибрахимов шәһәрдәшләрне изге эштә катнашырга чакыра. Иң изге көннәрдә һәм төннәрдә без Аккаен мәчетебезгә игътибар итәбез җәмәгать. Аллаһның рәхмәте белән тышкы эшләребез безнең эшләнде һәм тәрәзә һәм ишекләр куелды, әмма ләкин мәчетнең эчендә без ишекләргә мохтаҗ. Менә шундый бүлмәләргә без пыялалы ишекләр куябыз. Алар зур һәм бик матур. Һәр бүлмәгә ишекләр кирәк. 19 ишек, алар төрле. Бәләкәй бар, бар зур 50 меңнән 250 меңгә кадәр, хөрмәтле дин кардәшләрем, Рамазан айында изгелек кылык, без дә ушбу мәчетнең эшендә катнашык. Яңалыклардан соң Рамазан мизгелләре тапшыруның яңа чыгарылышын карага тәкъдим итәбез. Ул Кадер кичәсенә багышлана. Программада аның билгеләре, фазиләтләре һәм укылырга тиешле дугалар турында сөйләнә. Көндә мәчетләрдә тәравих намазлары укыла. Шәһәрдәшләр өчен Рамазан таксие эшли. Түбән Кама мөхтәсибәте мөселманнарга Рамазан аеның соңгы көннәрен дугада үткәрергә, күп итеп игелекле гамәлләр кылырга киңәш итте.
Иртәгә Рамазан айының 24-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 14 мартта шимбә көнне кояш 5 сәгать 51 минутта чыга, сәхәр 3 сәгать 47 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 39 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Аллаһ Раббыбыз Коръән китабында әйтә: Рамазан айына ирешсәгез, ураза тотыгыз. Әгәр кемдә кем авыру яки сәфәрдә булса, шул ук санда башка көннәрдә ураза тотсын. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, авырлык, мәшәкать теләми. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Бүгенгә менә шулар. Матур яллар сезгә.